Анкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 8 март шимбә көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваза радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән кесә телефоннарының TRT Динле тыңла кушымтасыннан Вотис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшыруыбызда Коръән Кәримнең Мөкминун сүрәсенең 1-нче алып 11-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Һичшиксез мөкминнәр сәгъдәткә ирешәчәк. Чөнки алар намаз гыйбрәтләрендә итагать илә сәҗдә итә. Алар файдасыз, буш сүз сөйләми. Закат бирүчеләр, сафлыкларын саклыйлар. Jinsi azınlıqdan тыйлыгалар. Хатыннары ва җарияләре белән булган назик эшләре бу хисапка керми. Һәм булар өчен хатыннары, җарияләр белән булган гамәлләре өчен җәза бирелмәс. Шушы ике төрле хатыннардан башкаларын jinsi ләззәт өчен кулланырга теләгән кеше һичшиксез хәттин ашкан азгыны булыр. Алар мөкминнәр, аманәтләрне саклаучылар һәм анка тугры калучылар. Алар гыйбрәтләрен
Шарагый, шарифче укилар. Алар һичшиксез оҗмах варислары булачак. Шулар гына Фирдәүснең варислары булыр. Алар анда мәңгегә яшәп калачак. Мөхтәрәм җыр. Сез Коръән Кәримнең Мөкминун сүрәсенең 1-нче алып 11-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган бүген Истанбулда махсус программада катнаша. Ул Халич конгресс үзәгенә 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан ифтар программасына килә. Чарада Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы Нуман Куртулмуш та катнаша. Төркия Тышкы эшләр министры Хакан Фидан 7 мартта Сугуд Гарәбстанының Җиддә шәһәрендә Ислам хезмәттәшлек оешмасының чираттан тыш тышкы эшләр министрлары шурасы җыелышында катнашты. Көн тәртибендәге төп тема Сүриядәге вакыйгалар иде. Үзәк идарәнең тулы контролендә һәм җир бөтенлеге нигезендә тотрыклык һәм иминлек тәэмин итү безнең өстенлекле бурычыбыз дип белдерде Төркия министры. Сүриянең Ислам хезмәттәшлек оешмасына кабат әгъза булуы хакында исә Төркия буларак ахирәдә кабул ителгән планны хуплыйбыз. Бу карардан без бик канәгать диде Төркия Тышкы эшләр министры. Хакан Фидан шулай ук Сүриянең региональ һәм халыкара аренада лаек булган урынын кабат алу өчен бергә эшләү кирәклеген ассызыклады. Төркия Тышкы эшләр министры үз чыгышында Газадәге вакыйгаларга да тукталды. Фәләстин халкын күчерү һәм аларның җирләрен конфискацияләү планнары берничек тә кабул ителерлек түгел дип белдерде. Министр Фидан Газаның Фәләстин җире булуы һәм шулай калачагын дөньяга ачык һәм катгый рәвештә белдерү кирәк дип әйтте. Тынычлык урнаштыру һәм кайгы-хәсрәтләр бетсен өчен кулыбыздан килгәнне эшләргә тиешбез дип ассызыклады Төркия Тышкы эшләр министры Хакан Фидан. Дөнья күләмендә 122 миллион кыз бала мәктәпкә бара алмый, 50 миллион бала укый һәм яза белми. Кызларның якынча 10 кыздан 4-се мәктәпне тәмамлый алмый. Бу саннар Берләшкән Милләтләр Оешмасының балаларга ярдәм итү фонды ЮНИСЕФ хисабыннан. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан халыкара дәрәҗәдә җыелган мәгариф мәгълүматлары уртаклашылды. Соңгы 20 елда мәктәпкә җибәрелмәгән кызларның саны 39%-ка кимесә дә, вазгыять һаман да яхшы түгел. ЮНИСЕФ хисабына караганда, дөньяда миллионлаган кыз баланы мәҗбүри кияүгә бирәләр, алар зулым һәм көч куллануларга дучар була. ЮНИСЕФ зыян күрүчеләрнең тавышын көчәйтү һәм мәгариф җитешсезлекләрен бетерү өчен халыкара чаралар күрергә өндәде. Аргентинада көчле явым-төшемнәр китереп чыгарган су басуларда беренчел мәгълүматларга караганда 10 кеше гомерен югалткан. Буэнос-Айрес провинциясе иминлек министры Хавьер Алонсоның матбугатка ясаган белдерүенә караганда, Порт шәһәре Баия-Бланкада су басу афәте күзәтелде һәм 10 кеше үлде. Алонсо су баскан урыннардан сулар китеп беткәч, үлүчеләр саны артырга мөмкин дип белдерә. Җирле матбугат җиткергәнчә, Баия-Бланка шәһәрендә әлегә кадәр 800-дән артык кеше эвакуацияләнгән. Төркия мәдәният һәм туризм министрлыгы мәгълүматларына караганда, быелның гыйнварында Төркиягә 2 миллион 171 мең 118 чит ил туристы килде. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 6,6%-ка артык. Төркиягә агымдагы елның 1 аенда иң күп турист җибәргән илләр исемлегендә 240 мең 643 кеше белән Иран беренче урында тора. Ираннан соң 203 мең 733 кеше белән Русия икенче, 165 мең 792 кеше белән Болгария өченче урында. Германия белән Грузиядә турист саны ягыннан беренче бишлеккә кергән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Берләшкән Милләтләр Оешмасы тарафыннан кабул ителгән бу көн хатын-кызларның социаль һәм сәяси аңь белемен камилләштерелүенә, тормышның бөтен өлкәләрендәге уңышларның котлануына багышланган. Һәр ел 8 март көнне хатын-кызларның тигез хокукларына һәм ирешкән торышларына басым ясала, проблемалары, кайгылары, сагышлары телгә алына. Бүгенге көндә дөньяның шактый илендә моннан ары хатын-кызлар тигез хокуклы ватандашлар буларак бар булуларын исбатлады. Социаль, мәдәни, икътисади һәм сәяси яктан мөһим уңышларга иреште.
Фәкать ия булган хокукларның киң рәвешле кулланылуы мәсьәләсендә әле дә проблемалар белән очрашыла алына. Белем ала алмау, кырыслыкка дучар калу, эш тормышында яки гаиләдә аерымлылык дөньяның шактый илендә бүген дә бар булган проблемалар. Илебездә кыз балаларының укый алу күләме, эшләүче хатын-кызларның күләме арта бара. Хатын-кызга каршы кырыслыкның тулысынча бетерелү өчен тырышлык сарыф ителә. Укыган, белемле, үз-үзенә ышанучы югары булган хатын-кызлар дөньяны һәр өлкәдә тагын да югары дәрәҗәгә җиткерәчәк. Халыкара хатын-кызлар көне котлы булсын. Җиһан зур, ләкин кечкенә нәрсәләр аның киләчәген үзгәртә, шәкилләндерә ала. Галәмнең чиксез караңгылыгында йолдызлар балкып янган һәм планеталар тавышсыз әйләнгән җирдә космоста яшерен хәвеф бар. Һәм бу янау көн саен арта, тавыш-тынсыз җыела бара. Галәм чүп-чары турында ишеткәнегез бармы? Космос чүп-чары кеше ясаган, космоста калган һәм инде берничек тә файдалы булмаган әйберләр. Алар эшләми торган иярченнәрнең кисәкләре кебек зур яки галәм корабларын очырганда төшеп калган буяу кисәкләре кебек кичкенә булырга мөмкин. НАСА фаразлавынча, җир тирәсендә 9300 тоннадан артык космос чүп-чары бар. Бу 1500 филнең яки 12500 машинаның авырлыгына тең. Бу чүп-чар искиткеч тизлек белән хәрәкәт итә. Орлык зурлыгындагы кисәкчек тә галәм карабына зур зыян китерә ала. Космос чүп-чары белән бәйле беренче теркәлгән вакыйга 1983 елда була. 0,12 мм зурлыгындагы буяу кисәкчеге Challenger космос карабының тәрәзәсенә килеп бәрелә. Буяу кисәкчеге кебек вак нәрсә белән бәрелү дә иярченне берничә кисәккә бүлгәләргә һәм күбрәк чүп-чар барлыкка китерергә мөмкин. Бу чылбырлы реакция 1978 елда, әгәр җир орбитасында чүп-чар артканнан арта барса, ул куллана алмасы хәлгә киләчәк дип кисәтүче НАСА галиме исеме белән искә алынган Кеслер синдромы дип атала. Галәм чүп-чарының күпчелеге түбән җир орбитасы яки Лео дип аталган урында урнашкан. Бу төбәк җирдән якынча 160 мең чакрым биеклегендә. Халыкара галәм станциясе шунда эшли һәм иярченнәр шуннан фотога төшерәләр. Ләкин космос чүп-чарының күбесе нәкъ менә шунда җыела. Хәзерге вакытта Леода 4500-дән артык актив иярчен һәм 3000 эшләмәүче иярчен бар. Алар бары тик өстерәлеп йөри, файдасыз һәм куркыныч. SpaceX-ның спутникларының мега иярчен йолдызлыгы кебек яңа галәм проектлары белән проблема тагын да арта бара. Бу орбиталь җирлеккә меңләгән яңа нәрсәләр өстәлә. Бу барлык космос чүп-чарын ничек күзәтәбез дигән сорау туарга мөмкин. Бу җиңел эш түгел. АКШ саклану министрлыгы оптик сенсорлар һәм радарлар кулланып, галәмдә 29 меңнән артык каталоглаштырылган объектны күзәтә. Галәм күзәтү шелтәре дип аталган бу система зур эшләмәгән иярченнәрдән алып, вак кисәкләргә кадәр барлык нәрсәне күзәтергә ярдәм итә. Ләкин менә проблема шунда, алар бейсбол тупы зурлыгындагы нәрсәләрне генә күзәтә ала. Ваграк нәрсәләрне табу кыенрак һәм чын куркыныч нәкъ менә шунда. Бу вак кисәкчекләр зур тизлек белән хәрәкәт итеп, космос корабларына зыян китерә ала. Галәмне өйрәнгәндә бу атмосфераны киләчәк буыннар өчен сакларга кирәк. Бу чүпләрне чистартыр өчен нәрсә эшләргә була? Космос чүп-чары үзлегеннән юкка чыкмый. Алар җир атмосферасына кире төшкәнче орбитада кала яки орбитада тора. Ләкин шешелеш табу җиңел түгел. Бер вариант актив чүп-чар чистарту үткәрү. Бу ватык эшләмәгән иярченнәрне яки зур чүп кисәкләрне тотып алып, янып бетүләр өчен җиргә кайтару дигән сүз. Авропа галәм агентлыгының Чиста космос бюросы башлыгы Луиса Энносенти 10 ел буе чүп-чардан чистарту миссиясе өчен эшләүләре турында белдерә. Clear Space 1 дип аталган проектны 2025 елда очыртырга планлаштыралар. Ул чүп-чар кисәкләрен эләктереп алып, җиргә кайтарыр өчен ясалган зур космос кыскычы кебек.
Япониянең Астроскал şirkәте дә шүп шарны тотыр өчен 2 космос карабын кулланган Эльса D дип аталган системаны ясады. Алар 2021 елда уңышлы эш күрсәттеләр. Кайбер тикшерүчеләр хәтта шүп шарны орбитадан этеп чыгарыр өчен лазерлар белән тәҗрибә ясыйлар. Бу фәнни фантастика кебек, ләкин Австралия галимнәре мөһим иярченнәр янындагы мәйданны чистартыр өчен лазер технологиясын сынап карадылар. Ләкин бу шишелешләрнең барысы да кыйбат. Технология арзан түгел һәм Harvard астрономы әйткәнчә, космос шүпшары тагын да зуррак мәсьәләгә әйләнмичә торып, хөкүмәтләр һәм ширкәтләр акча түләргә теләмәячәк. Хәзергә иң яхшы юл яңа шүпшар барлыкка килүне туктату. Бу юнәлештәге мөһим адым иярченнәрнең миссиясе беткәч, аларны тиз арада орбитадан чыгару. Бу исә былай да шүп белән тулган күк йөзендәге шүпшар күләмен киметер иде. Әлегә менә шулар тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бу язма ТРТ Вордтагы Эзге Топерның мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Мен еллыкның беренче ширеге. Көнбатыш һәм Көнчыгыш Германияның берле шуының мигбары булып саналучы Хельмут Коль дәвереннән соң яңа 1000 еллыкка Ангела Меркельнең көчле лидерлыгы белән кергән Германия, икенче бөтен дөнья сугышыннан соң иң зур демократия имтиханы алдында тора. 1933 елның 5 март көнне үткәрелгән һәм Адольф Гитлер лидерлыгындагы националист партияның парламент көпчелеген үз кулына алган сайлаудан соң тәүге тапкыр Германияда радикаль милләтче карашларга ия партияның тавышлары 21%-ка иреште һәм Германия федераль парламентында икенче зур төркем булды. Бирәктә икътисад һәм миграция сәясәтләре белән Авропа берлегенең эшчәнлеге мәсьәләсендә традицион үзәк партияләрдән бик аермалы карашларга ия. Германия өчен альтернатива партиясе ил сәясәтләренең шәкилләнүендә, формалашуында һәм Авропа берлегенең киләчәге мәсьәләсендә төп рольне үз өстенә алачак. Икенче елның 3 март көнне Швейцария халкы тарихи референдум үткәрде. 1815 елда бөтен Авропа илләре кул куйган Париж килешүе белән тарафсыз ил статусын алган. Беренче һәм икенче бөтен дөнья сугышларында да шушы тотышын дәвам иттереп, сугыштың җимергечлегеннән һәм яулап алынудан сакланып калган Швейцария 11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң 2002 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы әгъзалыгы өчен референдум уздырды. Референдумда катнашучыларның якынча 55%-ның тавышы белән Берләшкән Милләтләр Оешмасына кушылу карарына килгән Швейцария бу рәвешле якынча 190 ел буе дәвам иткән тарафсызлык сәясәтендә өлешчә тәмамлады. 2020 елда Авропа берлегенең Русиягә каршы гамәлгә кертергән санкцияләрен дә кабул иткән һәм һава киңлеген Русия очкычларына япкан Швейцария 1815 елдан соң беренче тапкыр үзгә сәясәтне тормышка ашырды. Бер 1857 елның 8 март көнне Америка Кушма Штатларының Нью-Йорк каласында 40 000 хатын-кыз тукучы эш шартларының яхшыртылуы өчен эш ташлау чарасын үткәрә. Полициянең эш ташлау чарасына бик кырыс итеп мөгамәлә күрсәтүеннән соң эшханада камалышта калган күпсе хатын-кыз 129 эшче килеп чыккан янгында һәлак була.
1910 елда Дания башкасы Копенгагенда җыелган Халыкара социалист хатын-кызлар конференциясендә 1857 елда гомерләре үзелгән хатын-кызларның истәлегенә 8 март датасын Халыкара эшче хатын-кызлар көне дип игълан ителә. 1977 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы кабул иткән карар белән 8 март Халыкара хатын-кызлар көне итеп кутлана башланды. Ике 2005 елның 3 март көне авиация тарихында рекорд куелды. Америка Кушма Штатлары эшмәкәре Стив Воссет туктамыйча һәм өстәмә ягулык алмыйча бер үзе очкыш белән җир шарын әйләнеп чыккан беренче кеше булды. 40,234 чакрымлык сәяхәт 67 сәгать 23 минут дәвам итте. Санак компьютер уеннары бәйлелегенең үлем белән төгәлләнә алынуы Көньяк Кореяда яшәнгән күңелсез вакыйга белән билгеле булды. 2000 елның 9 март көне өендәге санагында һич тормыйча сәгатьләр буе уен уйнаган 37 яшендәге Ким Кванг-су шектән тыш алҗыганлык, хәрәкәтсезлек һәм стресс аркасында гомерен югалтты. Бирәктә онлайн санак уеннарының киң таралуы белән бик күп илдә моңа охшаш үлем очраклары табиблар тарафыннан соңгы елларда еш ачыклана башланды. Мең еллыкның беренче ширеге тамамланган чакта март айында Төркиядә театр һәм кино өлкәсендә шактый сәнгать әһеле вафат булды. Төрек театры һәм киносының ветеран исемнәреннән Эрҗан Язан 2018 елның 8 март көне, Расим Өстәкин 2021 елның 8 март көне һәм Кайхан Йылдыз улы 2024 елның 9 март көне үзләреннән соң йөзләгән спектакльне, сериалны һәм кинофильмнарны калдырып соңгы юлга озатылды. Мең еллыкның беренче ширеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет адресы аша Вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет сәхифәсе аша Вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.